Кадерле дуслар, хәерле көн барыгызга да. Бүген без сезгә Татарстан журналының чираттагы июнь санын тәкъдим итәбез һәм ул безнең менә шушындый матур җитди тышлык белән ачылып китә. Журналыбызның бу санының төп темасы Казанда күптән түгел генә үткән Россия Ислам дөньясы Казан форум 2003 халыкара икътисади форумына багышланган. Һәм форумның төп темаларының берсе ул төньяк-көньяк коридорын ачу булды. Һәм гомумән халык дөнья дәрәҗәсендә килгән кунакларга без Татарстанда үзебездә генә җитештерелә торган, үзебездә генә ясала торган әйберләрне күрсәттек. Һәм бу турыда безнең журналистларыбыз да язып чыкты. Икенче яктан тагын сезне таныштырасым килә. Җәй айлары безнең бит инде ул бәйрәмнәр, милли бәйрәмнәр башлана торган айлар. Бездә моннан читтә кала алмадык. Каравон, Симик бәйрәмнәрен яздык. Һәм әлбәттә менә тышлыгыбызда чагылыш тапкан Россия көне турында да фоторепортаж эшләдек. Һәм инде мәңгелек кыйммәтләр дигән 3нче рубрикабызда без һәр вакытта да язабыз татар халкына, гомумән Татарстанда яшәүче халыкларның тарихына, мәдәниятенә багышланган язмалар урнаштырабыз. Шуларның берсе быелгы милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында без яздык Яңгыр теләү йоласы турында. Татарстан авыллары буйлап безнең традицион ай сайын без язабыз Татарстан авыллары буйлап сәяхәтебез турында. Бу юлы без Ширмешән районы Кармыш авылында туктадык һәм Кармыш авылының тарихи урыннары белән менә монда бик матур тарихи ташлар, тарихи урыннары белән таныштырабыз укучыларыбызны һәм авылда яшәүче тырыш кешеләр турында язабыз, яшьләр турында язабыз. Язмабыз бик матур. Рәхәтләнеп безнең журналыбызны укыгыз, карагыз, язылыгыз журналыбызга. Безнең белән бергә булыгыз.